Хәтеремдә туган мәктәбемә дулкынланып кердем ишектән. Әллә нигә бүген өннәремдә соңгы кыңгырау тавышын ишетәм. Бик биектә, еракларда җемелдиләр йолдызлар. Байларда сез дус егетләр, байларда сез дус кызлар. Байларда сез сабакташлар, егетләр, кызларыбыз. Олы юлыга затып калган укытучыларыбыз. Байларда сез сабакташлар, егетләр, кызларыбыз. Олы юлыга затып калган укытучыларыбыз. Йөрәк урыныннан куба атылганда йолдызлар. Хәлләрегез ничек икән, дус егетләр, дус кызлар. Байларда сез сабакташлар, егетләр, кызларыбыз. Олы юлыга затып калган укытучыларыбыз. Байларда сез сабакташлар, егетләр, кызларыбыз. Олы юлыга затып калган укытучыларыбыз. Яшь чакларны, дус чакларны күрәм еллар тезмәсен. Еллары үзәү алмаганны беләм җилләр үзмәсен. Байларда сез сабакташлар, егетләр, кызларыбыз. Олы юлыга затып калган укытучыларыбыз.